Факил абыйның әмәкәй егете булуы турында хәтта тәхәллүсе әмәк тә сөйли. Кечкенәдән әдәбият, сәнгатьле кызыксынып үсә. 5нче класста эпиграммага тартым тезмәләр яза башлый. Беренче шигырьләре урта мәктәпне тәмамлагач, район газетасында басылып чыга. Яшьләр еллар үтә тора, ләкин инде без теге елларны санап тормыйбыз бит. Һаман да үзебезгә ниндидер максатлар, ак максатлар дибез инде без аны müdәрис әгълам сүзләре белән эшләр бар. Көчтә җитәр кебек, кайберләрен эшләргә өлгеребез дә кебек, менә мин шул эшләрем белән үзебезнең туган төбәбезне, мөслимебезне тагы да мәртәбәле итсәм, аның данын еракларга тарата алсам, үземнең әдәбият күгендә әлбәттә инде иҗат күгендә мин үземне бәхетле хис итәр идем. Факил абыйның йөрәге бүген дә 18дә, һәм ул йөрәк илебезнең үткәне, бүгенгесе, киләчәге турында матур-матур хикәяләр, повесть, романнар, шигырьләр, җырлар белән тулы. Иҗат юлына басарга улының гүзәл табигате дә тәэсир иткәндер. Факил абыйның болачак истәлекләрен барларга күршесе, сыйныфташы Гүзәлия Хәмидуллина да килгән иде. Халык язучысы Фуат Садриев, балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗановлар да юбилейләр турындагы истәлекләре белән уртаклашты. Гомер буе диярлек инде без Факил белән бергә яшәдек, һәм бүгенгесе көндә дә ул минем әсәрләремне укып, минем белән яши, мин аның әсәрләрен укып, аның моңнарын тыңлап, мин аның белән яшим. Киләчәктә дә Факил белән әле бергә яшәргә насип булсын, аннан үрнәк алып яшәргә насип булсын. Факил Сафин әдәбиятка зур тормыш юлы үтеп килде. Менә язучы өчен шушыннан да зур әйбер юк. Әгәр дә синең тормыш биографияң булмый икән, зур катлаулы биографияң булмаса, синең язган әйберләрең халыкның йөрәгенә барып җитә алмый. Менә мин шундый фикердә. Һәм менә ул нәкъ шушы сыйфаты белән минемчә әдәбиятка бик тиз килде, бик матур әсәрләр бирде. Татар дөньясын соклангыч әсәрләре белән бизәп яшәүче Факил Сафинга бу көнне җылы теләкләр мулдан яңгырады. Чарада катнашучылар авторының шигырьләрен дә укыды, аның шигырьләренә язылган җырларын да җырлады. Бүген көндә Факил абый танылган язучы, шагыйрь, тәрҗемәче, журналист, мөхәррир, җәмәгать эшлеклесе. Әдип нинди генә биеклекләргә ирешсә дә, нинди генә данлы исемнәр яуласа да, аның нигез ташы булып туган авылы, туган төбәге кала. Үзен әдип итеп яраткан газиз туфрак, хәреф таныткан беренче укытучы, тәүге хисләрдән шыткан беренче шигырьләре, болачак дуслары, туганнары аны гомер буе рухландырып, илһамландырып яши. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.